mı? Oynaganlar. Tıkmaş kiskenler mi? Tıkmaş da kiskenler. Kızık. Tağın näse işlegenler? Tağın mı kızım? Көп bulgan indi bizning şigillerimiz, işlerimiz. Үзләре май ашла башлаган безнең әби бабайлар, белейләр, башмаклар бәйләп кигәннәр, хәтта итекнең үзләре басканнар. Kızık. Lekin bizim bir işini de kurgen yok. Соң ярар алайса, әйдәгез барып күреп кайтыйк. Kaya barırga? Авылга? Әбилерге? Әбиләргә әйдәгез җыйныгыз. Ура! Без бүген кунакта Балык бистәсе Ылы елга алында яшәүче Дания апа Хөснетдинова янында. Ул авылның атаклы кул остасы. Бәйли, шигә, тегә, бисердан төрле картиналар ясый. Һәм әле тагын йында берләү белән дан казанган. Дания апа, сез бу шөгыльне әлдә дәвам итәсез икән, әйме? Әйе, кая барасың? Дәвам итәргә кирәк. Балалар үсә, балаларга ясарга, носкилар бәйләргә кирәк. Оныклар җиде штук. Бөтенесенә кирәк бәйләргә. Дания апа, без бүген менә ике кыз алып килдек сезгә, әйме? Алар безнең ярдәмчеләребез, Рәзилә белән Ризалә. Алар сезгә әби дип әйтсәләр ярыймы? Чөнки безнең татар халкында шушындый матур сүз бар бит инде, әбикәй дигән сүз. Әйтсеннәр, мин бит аларга бик шат, әби дип әйткәннәрне. Мин балаларны бик яратам, минем алар җиде кисәк. Субханалла. Яхшы, рәхмәт. Дания апа, инде эш барышы белән әйдәгез әзрәк танышып үтик. Димәк, башта йынны нәрсә Башта эшләтәбез? иң алдан җынны язабыз, кулга алабыз да әйдәгез язабыз. Башта безгә бит инде эрләү, бәйләү өчен бары тик язгы йын гына ярый, әйме? Әйе, язгы җын гына кирәк. Көзгө җын итек басыр өчен генә ул бармый. Язгы җын белән носки бәйләргә бик яхшы. Дания апа, сезнең сарыкларыгыз да бар икән. Бар, Аллага шөкер. Сарыкларым да бар, тавыкларым да бар. Дөнья булгачлан кирәк бит бөтенесе асрыйсы. Әбикәй, син кайчан җын ирләргә өйрәндең? Бала вакыттан ук инде, кызым, бала вакыттан ук. Нишләтәсең? Тормыш безне шулай өйрәтте инде. Без үскән вакытта бик нәйе заманалар. Ул вакытта бер нәрсә юк вакыты. Бик авыр чорларга туры килдек. Ул сугыштан соңгы чор булмаса да, без үскәндә бер нәрсә дә юк иде. Үзебез ирләп, үзебез бәйләп, әниләргә булышып, шулай итеп үстек без, кызым. Әбикәй, бу шүпләрне аласымы? Аласы, кызым, аласы, алайды. Минем сарыклар чистада гына торалар, Аллага шөкер. Абзарлар чиста, балалар чистарта. Менә мин шулай итеп, балаларга каркаганнан икәнне эрләп, носкилар бәйләп биреп ятам инде балаларга. Менә хәзер кызлар мине җынны кабага эләбез дә ирлибез. Нәрсә? Каба, кызым, каба. Менә кабага эләбез дә. Хәзер җынны ирлибез. Менә шулай итеп. Менә күрәсезме? Менә Әбикәй, бу кабаны кем сезгә ясап бирде? бу кабаның тарихы бик озын, кызым. Мин бала нидә кияүгә чыктым, Яңа Чишмә районы Зирекле дигән авылга. Анда 10 ел тордым. Күрше бабаем ясап бирде миңа бу кабаны. Бу кабаның тарихы шулай итеп башланды. Анда да ирләдем, менә монда кайткачтан да ирләдем. Аның башына инәләр белән куеп күрше монда кайткачтан, Ылы юлга авылына кайткачтан күршем ясап бирде. Сахибетдин абый инәләр куеп башына, менә хәзер шуны электереп, шуның белән ирлим инде. Менә шуларның тарихы, кызым. Менә хәзер мин сезгә ирләргә өйрәтәм. Менә шулай итеп алабыз да. Менә күрәсезме? Менә хәзер шулай итеп ирлибез. Әкрен генә тартасың аны. Менә шулай итеп җыясың булга. Аннан соң чорныйбыз нигә Орчыкка. Орчык менә шулай итеп үзенә әкрен генә җынны
жиып бара, менә. Күрәсезме? Менә шушылай иттереп ирлибез. Менә. Нишкә кирәк булса, нишкәрәк ирлисең, калынрак кирәк булса, калынрак ирлисең, нинди җан кирәк үзеңә. Менә. Әйдә, менә хәзер мин сиңа жаңадан алып бирәм. Әле, тотып кара әле. Әйдә, курыкма. Тарт. Курыкмыйсың аны. Үзеннән үзе бара, шулай иттереп. Демәк, эшне дәвам итәбез. Без башта йонны яздык, аннан соң ирләдек. Хәзер инде Дания апа без Шырнайбыз, ике орчыкны бер итәбез хәзер. Ике орчыкка әрләгәнне җомгакка шырнайбыз. Жынны шырнап бетердек, ә хәзер нишлибез? Хәзер катабыз, кызым, катабыз. Менә икене бер итеп шырнаганны катабыз. Менә ул җомгакка менә шулай итеп хәзер катып барабыз аны. Менә шулай итеп катабыз. Мәле кызым, син дә орчыкка шырнап кара әле. Катып кара әле. Җәле. Шырна. Тәгәрәт. Менә шулай. Булды. Әбикәй, хәзер нишлибез? Менә хәзер аяк тикратыгы бу шу аякка шырныбыз. Җипне җуар өчен хәзер безгә каттык, катканнан соң менә аякка шырныбыз шушылай иттереп. Менә бөтен эшләр шушылай иттереп бара. Әбикәй, син бит кулга шырнысың. Нигә аякка шырнау дип әйтәсең? Элек шулай дип атаганнар инде. Элек аякка шырнаганнар. Хәзер җиңеләйттек, менә кулга белән шырныбыз. Кул белән тизрәк эшләнә. Элек әбиләр аякка шырнаганнар. Утырганнар да тез башына элеп шулай итеп шырнаганнар. Менә без булай итеп җиңелрәк эшлибез инде. Менә хәзер моны шырнап бетердек. Хәзер моны җуарга кирәк. Мин моны җуам пире белән. Ул чистаргачта менә мин алдан эшләп куйдым инде. Менә шундый хәлгә килә. Чиста хәзер моны тагындак җомгакка шырнарга кирәк бәйләгәнчә. Бәйләргә җомгакка шырнап яхшы итеп бәйлибез аннары. Менә кызым, хәзер мин җомгакны башладым. Менә син дә хәзер дәвам ит. Җомгакка шырныбыз. Ярар. Менә син тот монысын. Менә икегез дә хезмәт итегез әле. Менә тот, ике куллап тот. Курыкма. Әбикәй, әлег бит фәрилар булмаган, нәрсә белән юганнарсың? Без үскән вакытта сабын белән юалар. Безнең әниләре көл суы белән, көллеге белән юганнар. Көлне агач көлен салганнар суга да. Менә шуның неге белән юганнар. Селтәсе белән, селтә суы дип аталган ул. Кызык. Менә шулай заманалар шулай итеп үзгәреп бара. Хәзер химия заманы. Җомгак әзер. Хәзер носки бәйләргә буламы инде, Әбикәй? Була хәзер кызым, менә өйрәтәм мин сезгә. Менә шулай итеп җепне алабыз да, ике ине алабыз. Менә ул ике инәгә менә шулай итеп җепне кидереп барабыз. Ничә күз кирәк, шуның хәтлене җыябыз носкига. Менә ничә күз кирәк безгә. Менә шулай итеп күзне җыеп барабыз. Кызык. Менә мин сезгә шулай итеп җиңелчә генә өйрәтәм. Носкины менә хәзер җепне алабыз да, менә мин сезгә шалырга өйрәтәм. Менә шулай итеп шаласың җепне. Менә шулай итеп җыеп барасың. Күзне инәгә җыясың да, менә шулай итеп носки бәйләргә өйрәнү була инде бу. Менә шулай итеп бәйлисең. Әйләндереп, шулай итеп бәйләп барасың. Менә шулай итеп җәле. Тот, менә шулай. Чыгарамсың. Менә монысына кертәбез. Менә шулай итеп алырга өйрәнәсең инде кызым. Дания апа, субханалла, шул хәтле кул эшләрегез күп икән. Менә бу башмакны бәйләү өчен күпме вакыт кирәк сезгә?
Күпме вакыт эшли аласың инде, вакыт инде тыштагы эшләргә карый. Әгәр дә кин моның өстендә генә утырсаң, тиз бәйләргә була, моның өстендә генә утырмасаң, узакка китә инде. Сез моны оныкларга дип бәйләдегез инде. Әйе, оныкларга барган җиргә күчтәнәч тотып барам, бөтен җиргә дә менә шулай итеп бара инде. Менә шулай итеп бәйлисең инде. Дания апа, анарсың менә ишеткәнем бар әйме, берәр авырткан җиргә сарык йонын бәйләгәннәр элек. Билләргә, аяк башларына. Ул чынлап та ярдәм итәме? Кара сарык җыны бөтен нәрсәгә файдалы. Кара сарык җыны белән тез башларына да, аякларга да, бөтен җиргә аякка кара сарык җыныннан носки бәйләп кисәң бик файдалы. Безне караучы тамашачыларга нинди теләкләрегез бар? Менә сезнең кебек булу өчен нәрсәләр эшләргә кирәк? Шушындый уңганда, тырышта, сабырда, сикемле дә булып калу өчен нәрсәләр эшләргә кирәк? Иң беренче бер нәрсәдән дә куркырга кирәк түгел. Аллаһ Тәгаләгә таянырга кирәк. Аллаһның рәхмәте бөтенесен бирә. Көн туа, көн тугачтан Аллаһ Тәгалә үзенә тиешлесен бирә. Ризыгын да бирә, исәнлеген дә бирә. Шөкранә гына кылырга кирәк. Я Рабби газиз бар Ходаем, менә шул балаларга да, бөтен бәндәгә дә дөньялар тыныч булып, исән саугына гомерләребез бар тиңтен исәнлектә яшәргә язсын. Әйдәгез, кызым, бер дугагы кылабыз. Аллаһумма Раббана ва атина фид динья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва қина ғазабан-нар ва хшарна вархамна яумал қиямати мағал абрар бирахматика я архамар рахимин. Амин. Аллаһ акбар. Без бүген яңа сүзләр өйрәндек. Каба, йомгак, уршык,